Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы тарих фәннәре кандидаты, политолог, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы агзасы Илнар Гарифуллин. Илнар әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез. Илнар әфәнде, сез тумышыгыз белән Башкортстаннан, Бүздәк җирлегеннән, Бүздәк районыннан, бүгенге көндә сез Казанда яшисез. Һәм Казанда эшчәнлек алып барасыз, гыйльми эшчәнлек белән шөгыльләнәсез. Заманында Башкортстанның дәүләт университетын тәмамлагансыз. Менә гыйльми эшчәнлекне Казанда дәвам итү дигек. Ул ни сәбәпле килеп чыкты? Беренчедән мин аспирантурага керергә дип Казанга килгән идем. Әлбәттә, үземнең теләгән фәнни тематика белән шөгыльләнер өчен. Икенчедән, ниндер күңелем тартты. Үземне сиздем. Менә Башкорт дәүләт университетында укыган вакытта, студент булган чакта уже үзебезнең татар халкының тарихы белән дә кызыксындым. Җәмәгатьчелектә дә эш алып бардым студент булган чакта татар милли хәрәкәтенең җәмәгатьчелегендә. Һәм шул вакытта ниндер үземдә шундый фикер туды. Менә Казанга барсам инде, үзем ниндер үсеш алып барам һәм үземнең туган халкыма, Башкортстан татарларына ниндидер кирәкле эшләр алып барамын, Казанда уңайлырак булыр яки Уфа белән чагыштырганда дип. Шуңа күрә инде менә ике сәбәп аркасында Казанга юл тарттым шул вакытта. Мин инде тамашачыларга сезне тәкъдим иткәндә әйттем, сез тарих фәннәре кандидаты һәм шул ук вакытта политолог та. Үзегезнең күңелегез белән сез күбрәк кем? Сез тарихчымы, әллә политологмы? Хәзерге көндә, наверное, политолог күбрәктер инде. Ни өчен? Чөнки, мин электә тарих белән шөгыльләнгәндә ныграк кызыксынадыр инде хәзерге заман тарихы. Менә 30-40 ел булган хәлләр белән. Чөнки минем шундый фикерем туадыр, менә ул вакыттагы өйрәнгән тарихны ныграк әйбәтрәк өйрәнсәң, хәзерге вакытта ния шундый заман, яни шундый ситуация, ния шундый хәлдә яшибез, бүтән илләр ния шундый хәлдә яшәй икәнен, бу сорауга күбрәк җавап табылыр иде мин. Һәм хәзерге көндә инде күрәм, ул андый якын тирәдәге булган тарих, ул политология белән бик якын. Шуңа күрә инде үземне хәзер мин күбрәк именно тарихчы түгел, именно как политолог дип хис итәм. Ләкин шул вакытта да инде теге тарихны өйрәнмичә үземә сәяси яктан, политология ягыннан фикерләр тудыра алмыйм. Сыраны тарихны өйрәнергә кирәк, ул тарих нәрсәгә кирәк, ул менә теге сез һәр кеше бит инде авырган вакытта больницага бара. Һәм шул вакытта анага бит табиблар анага диагноз куя. Диагноз куйган вакытта алар өйрәнәләр, ничек кеше яшәгән, кашан туган, нинди аның прививкалары булган, нинди бәләк чакта нинди авырулар булган, әнисенең, әтисенең авырулары булганмы, юкмы, нинди тормыш алып барган анда, теге тартканмы, тартмаганмы анда, спорт белән шөгыльләнгәнме. Һәм шул вакытта аларга нинди шундый үзенчәлекле сурәт чыга, аның сәламәтлеге буенча. Менә халыкны өйрәнгәндә, тарихны өйрәнгәндә туры шулай. Тарих халыкның менә киләчәген өйрәнәсең килсә, илнең киләчәген өйрәнәсең, беләсең килсә, ниндер прогноз бирәсең килсә, син анага диагноз куйырга тиешсең. Ул диагнозны куйыр өчен син тарихны өйрәнергә тиешсең. Шуңа күрә дә менә теге миңа Фридрих Энгельсның фикере искә төшә. Ул әйтә, бөтен фәннәрнең иң беренчесе тарихтыр. Ние? Чөнки физика тарихсыз булмай, математика тарихсыз булмай, биология тарихсыз булмай. То есть нинди фәнне өйрәнсәгез дә иң беренче тарих булырга тиеш. Бүгенге көндә әгәр дә менә безнең күрше Башкортстанны алсак, аның төньяк көнбатышында яшәүче, районнарда яшәүче татарларны бүгенге көндә Башкортстан галимнәре хәзер инде баралар, алар төньяк көнбатыш, Башкортның төньяк көнбатыш диалектында сөйләшүче татарлар дип. Менә галимнәр өстә сүз куйыртканда, гади халык дип әйтик, җирле халык кемгә, нәрсәгә, ничек таянырга тиеш, ышанырга тиеш? Гади халык үзенең тарихын өйрәнгәндә, милли үзаңын беләсен килгән вакытта да ул иң беренче үзенең ата-бабалары нинди фикердә булганын шунага карарга тиеш. То есть тарихка гына түгел, чөнки милләтне формалаштыра, ниндер абстракт документлар гына түгел, ничек һәр кеше үзен ничек сизә. Шуңа күрә дә теге хәзерге көндә без бит инде, допустим, Пушкинны әйтә алмайбыз, ул африканец дип. Ул үзе урыс язучы шагыйре, ул һәм үзен урыс дип хис иткән, ул урыс кешесе. Хотя тамыры буенча аның ата-бабалары инде Африкадан, Эфиопия ягыннан чыкканнар.
То есть монда иң беренче ничек синең үзеңне үз хис итәсең һәм ата-бабаларың нинди фикердә торган. Икенче инде ул тел. Ул әлбәттә тел үзгәрергә мөмкин, ләкин синең ата-бабаларың татар телендә сөйләшкән икән, алар әлбәттә татарлар. Мен моны тоже абстракт кына әйтеп китмәйм, чөнки хәзерге көндә сез бит инде беләсез, теге зур шәһәрдә яшәүчеләр алар телләрен, туган телләрен югалталар, татар телен белмәйләр, ләкин алар үзләре белмәсәләр дә, әтиләре, әниләре яки ата-бабалары уже татар телен белгәннәр, шуңа күрә алар үзләренә шулай ук татар дип хис итә алар. И туган теле ул теге көне-төне сөйләшкән тел түгел, синең милләтнең теле. Шуңа күрә дә менә Җан Исәп вакытында шундый сорау туа, менә мин урыс телендә күбрәк сөйләшәм, мин кем икән, или башка телендә сөйләшәм яки анда инглиз телендә сөйләшәм, мин кем икән, мин татарман да яки инглизме яки урысмы, юк. Син иң беренче син туган телеңне үзеңнең милләтнең теле дип язарга тиешсең. Көне-төне сөйләшкән тел ул уже икенче термин, икенче абстрактный понятие. Инде Башкортстанга кайтып китсәк, әйбәт, яңадан Менә сүзегезне бүлдереп кенә бер нәрсәне монда ачыклап китик. Төньяк көнбатыш дигәндә монда без кайсы районнарда исәптә тотабыз һәм соңгы саналу буенча дип әйтик инде, бу җирлектә кемнәр яши? Татарлар күпме дә башкортлар күпме монда? Төньяк көнбатыш Башкортстан Республикасына ул инде Уфадан менә Татарстан ягына киткән юл белән барсак, то есть көнбатыш яклап әйтсәк инде менә ул бөтен шул районнар. То есть Кушнарен, Уфа, Чишмәдән башлап, и далее анда Чакмагыш, Дөртиле, Тәтешле, анда Янаул, Туймазы, Бүздәк и далее шулай дип әйтсәк, ул даже менә этнографлар караган вакытта, алар бит инде элеккеге вакытта да, революция кадәр дә, совет заманында да тикшергәннәр авылларга нинди милләт яшәгән. Анда карта буенча шулай. Менә Татарстанның әлеге чигеннән башласак, Уфа ягына барсак, анда гел татар. Менә Уфадан соң китсәк инде теге якка, Урал ягына, анда уже башкорт ягы башлана. Ну көнбатышта, көнбатыш Башкортстанда татардан башка анда инде бер-ике районда менә Әлшәйдә, Дәүләкәндә зрәк башкорт яши, и Мишкә районы белән Шаранда, Әзмәз, анда марилар, анда чуашлар әзрәк бар. Но күпчелек татарлар. Төньяк көнбатыш диалект дигән төшенчә ул кайчан чыкты соң? Төньяк көнбатыш диалект башкорт теленең. Башкорт теленең төньяк көнбатыш диалекты. Ул күбрәк сәясәт аркасында барлыкка килгән термин. Кайчан барлыкка килде? Иң беренче ул барлыкка килә 53 елда. Узган гасырның. Менә 1953 елда, чөнки 1951 елда Йосиф Сталинның мәкаләсе чыга бер журналда. Анда милләт оешулар форматы турында шунардан соң кайбер милли республикаларда милләт оешуга, милләтнең формалаштыруга ниндидер фикерләр үзгәрә башлый. Һәм шул вакытта башкорт филологлары арасында Таир Баишев дигән кеше бар. Ул яңадан менә 30нчы елларны экспедициялар оештыра башкорт районнары буенча, 40нчы еллар азагында оештыра. Менә 50нчы еллар башында ул шундый фикер белән тудыра. Көнбатыш Башкортстанда, янәсе татар районнарында көнбатыш, төньяк көнбатыш башкорт диалектында сөйләшәләр. Менә шуны кызыкма мин. 30нчы еллар ул экспедиция белән үткән вакытта ул андый фикер тудырмай. Ул әйтә, анда татар телендә сөйләшүче татарлар яши дип. Ләкин 50нчы еллар башында сәяси ситуация үзгәргәч, ул шундый фикерне тудыра. Ләкин шул ук вакытта совет заманында ук татар филологлары гына түгел, башкорт галимнәре, күренекле башкорт галимнәре, филологлар, тарихчылар, алар аның идеясына каршы киләләр. Аерым симпозиумна, конференциялар үткәрә бу проблема буенча. И бу конференциялар, симпозиумнарда галимнәр шундый фикергә киләләр, төньяк көнбатыш диалект башкорт телендә юк, ул татар теле икән. Менә мәсәлән, иң күренекле башкорт филологы Җәлил Киекбаев, ул дип әйтәм, башкорт теленең белүчеләр арасында иң мөһим кеше. Аннан соң тагын күренекле Билал Юлдашбаев дигән, тоже бик профессиональ башкорт тарихчысы бар. Алар икесе дә төньяк көнбатыш диалекты башкорт телендә юк дип шундый фикер белән әйтәләр. Анда яшәгән халык элек-электән татар телендә сөйләшкән дип. Аннары шуңа күрә бу проблема югала совет заманында. Аннары тагын 90нчы еллар башында башкорт милли хәрәкәте барлыкка килгәч, башкорт интеллигенциясының үз алдында ниндидер максатлар куйгач инде, алар бу идеяны тагын күтәртәләр дә и тормышка ашырга маташалар. Ләкин 90нчы елларда да аларның берәйбер дә килеп чыкмый. Ние? Чөнки беренчедән бу төньяк көнбатыш диалект ул ясалма термин, то есть аның бер нигезе юк фәнни яктан. Икенчедән ул төньяк көнбатыш башкорт диалекты дигән әйберне карасак, ул шул ук татар теле була. Шул ук уртак теле. Ягъни ул фәнни нигезләнмәгән. Фәнни нигезләнмәгәнен идеологик продукт. Моның фәнни нигезләнмәгәнен кемнәр раслады?
раслады. Беренчедән әйтеп торам, Совет заманында Җәлил Кикбаев белән Юлдашбаев, то есть күренекле башкорт галимнәре, то есть аларны беркем дә әйтә алмый, менә алар алдап яки арттырып сөйләгәннәр. Ул башкорт кешеләре, алар милли җанлы, башкорт милли җанлы булганнар инде бит. Шуңа күрә алар үз милләтләренә ниндер зыян китермәсләр иде, ләкин аларда мондый диалект юк дигәне, бу ялган әйбер икән әйттеләр. Һәм шунардан тыш безнең татар филологлары да Совет заманында Дарья Рамазанова дигән кеше бар иде. Ул гомумән бу Башкортстанда яшәүче татарларның авылларын өйрәнеп чыкты һәм аның буенча китаплары да бар. Ул тоже шулай ук язды. Аның фикере буенча, аның исследованиялары буенча инде 17нче гасырдан башлап андагы яшәгән татарлар, алар именно татар телендә сөйләшкән, бернинди башкорт теле дә булмаган. Анасын инде Радик Сибагатов дигән Башкортстанда шулай ук татар филолог бар. Ул да шундый фикергә килә. То есть гомумән Башкортстаннан тыш bir галим дә андый диалект бар икәнен расламый да и хупламый да. И Башкортстан эчендә даже шул башкорт филологлар арасында хәзерге көндә бу бик бәхәсле термин. То есть анда тоже шулай ук бөтен башкорт галимнәре дә бу идеяны хупламый диалектлар буенча. Әлеге регион буенча, әлеге төбәк буенча менә тагын бер проблемалы дип әйтгәндә бәхәсле мәсьәләгә тукталасы килә. Башкортстанда бит инде стратегик тикшерүләр институты бар. Һәм шул институтның социаль-мәдәни анализ үзәге җитәкчесе Юлдаш Юсуповның бер фикерен әйтеп укып китәсе килә. Без Төньяк-Көнбатыш татарлары арасында аларның килеп чыгышы буенча агарту эшегенә алып барабыз. Кешеләр үз тарихын белергә тиеш, аларга басым ясарга кирәкми дип белдерә. Ягъни монда сүз бара, монда берничә гасыр элек булган халык саны исәпкә алуда аларның башкорт булып язулары турында. Ягъни бу шәҗәрә турында бар. Сез моңа нәрсә диярсез? Ягъни бу нинди агарту эше? Бу беренчедән агарту эше түгел, бу пропаганда. Не аңлатам. Пропаганда нәрсә белән аерыла агартудан. Менә агартудан менә мин сезнең тапшыруыгызга килдем, мин сөйләйм, минем сүземне тыңларга мөмкин, минем сүземне тыңламаска игътибарда итмәскә мөмкин. Ләкин мин үзем фикеремне әйтәм. Пропаганда вакытында инде ул тоталь бара. Менә шулай ук Юлдаш Юсупов сыман һәм аның бүтән андый әфәнделәр дип әйтәйек инде. Алар именно пропаганда алып бара, алар агартуга бармай. Не пропаганда? Чөнки алар Башкортстанның көнбатыш районнарына баралар, анда шәҗәрә бәйрәмнәре үткәрәләр яки бүтән анда нидер конференциялар үткәрәләр. Һәм ул конференциядә, ул бәйрәмнәрдә менә аларның фикерләре генә яңгырый. Менә без үзебезнең татар галимнәре дип әйтәйек, татар милләтен яклаучы кешеләр, без анда барып үзебезнең фикерне халыкка аңлата алмыйбыз. Ул менә административ ресурс аркасында алар менә шул идеяны, менә сез башкортлар, монда сез башкорт телендә сөйләшәсез, сезнең Төньяк-Көнбатыш һәм сезнең ата-бабалар үзләрен башкортлар шутлаган дип, исбатлаган дип, шундый идеяны халыкка сеңдерергә тырышалар. Мондый шартларда безнең позиция дип әйтик, нинди булырга тиеш? Безнең позиция иң сәяси яктан безнең позиция шундый. Әлбәттә, без демократик хәрәкәттә яшибез, һәр кешенең үз фикере булырга тиеш, һәм шул ук Юлдаш Юсупов яки калганнар да үз фикерләрен әйтергә мөмкиннәр, ләкин безнең үзебезнең халыкка җитештерергә шундый мөмкинчелекләр булырга тиеш. Шулай ук татар галимнәре дә, татар оешмалары да шулай ук Төньяк-Көнбатыш районнарында үз мероприятияларын үткәрергә мөмкинчелек тудырылырга тиеш. Шулай ук шәҗәрә бәйрәмнәрендә катнашырга мөмкинчелек булырга тиеш. Һәм аннары безне шулай ук Башкортстандагы радио, телевидение тапшыруларга кертергә шулай ук тиешләр, чөнки Юсуповлар анда һәм аның коллегалар, Салават Хамидуллин, калганнар, алар бу Башкортстан телевидениесенә, радиосына чыкканнары юк. Алар анда гел үзләренең пропагандаларын баралар. Безнең кызганча каршында мөмкинчелек юк. Менә шуңа күрә без моны аңларга тиешбез. Һәр кешенең, һәр галимнең халыкка җиткерергә мөмкинчелеге булырга тиеш. Пока мөмкинчелек юк, шуңа күрә мин аны пропаганда дип алып барам. Безнең мөмкинчелек булса, мин инде аны өчен барлыкта милли агарту яки анда фикер әйтү, анда фикер тоту дип ул вакытта әйтә алам. Хәзерге көндә ул пропаганда гына. Чын сәяси пропаганда. Бу урында якташыгыз, язучы Марат Кабировның бер фикерен укып китәсем килә сезгә. Башкортстанда яшәүче татарны бер кайчанда башкортка әйләндереп булмый. Алар мәсәлән мине башкортча укытып, тагын бер тел, тагын бер культурага баетты гына. Күбрәк телләр, күбрәк мәдәнияткә өйрәнсәк, без байрак булабыз, акыллырак булабыз, бит белемлерәк, ләкин ул вакытта аны карарга кирәк, безгә нинди форматта өйрәттеләр. Менә мин инглиз телен мәктәптә өйрәндем. Мин бит аны туган тел буларак өйрәнмәдем. Мин аны өйрәндем. Менә инглиз халкы дөньяда инглиз теле шундый мөһим роль уйнагач, аны тик белергә кирәк. Инглиз теле аша мәдәният белән, фән белән танышып була дип шулай дип өйрәндек.
Инде Башкортстанда ничек бара ул? Андый сәясәт менә 70нче елларда, 80нче елларда барды һәм 90нчы, 2000нче елларда барды бит инде бит. Анда татарларга башкорт телен туган тел буларак форматта керттеләр һәм татарлардан башкорт эшләр өчен. Менә ул теге сәер кебек тоела бит менә, чөнки ике тел якын бит инде. Уйлыйбыз инде, ну башкорт телен өйрәндек, татар телен нинди аермасы бар. Ләкин ул бит тел белән генә бәйләнмәй, аны телне өйрәткән вакытта мин менә үземнең бала чактан гына искә алам, чөнки без 7нче класска хәтле татар телен өйрәндек. Мин урыс мәктәбендә укысам да анасын башкорт телен керттеләр. Безгә шул ук форматта телдән башка безгә Башкортстан мәдәнияте дигән дәреслек бар, анда башкорт халкының тарихын, башкорт мәдәниятен, сезнең туган мәдәният, сезнең туган тарих дип идея белән кертәләр. Ул башкорт халкының тарихы, башкорт халкының мәдәнияте түгел, әймәне сезнең туган, то есть родной язык, родная культура, шундый термин белән безгә кертәләр. То есть бу инде әлбәттә ки пропаганда. Менә мин мисал өчен китештерә алам. Башкорт якларында Ушалы район дигән бар, менә башкорт якларында халыкның күпчелеге башкорт. Ләкин анда элек-электән хәтсез генә татар авыллары булган. Менә ул татар авылларын 50нче елларда, 59нчы елның җан исәп вакытында күпчелеген башкорт дип язганнар. Һәм аннан соң башкорт дип язгач, анда башкорт телен керткәннәр. Хәзерге көндә андагы яшәгән халык үзен теге аларның уже ике төрле милли үзаң, алар үзләрен татар, башкорт, типтәр дип атыйлар, ләкин телләре аларның уже бозылды. Алар хәзерге вакытта менә ниндидер уртак телдә сөйләшәләр. Татар белән башкорт телендә, күбрәк даже башкорт теленә дә күчеп беттеләр. И шулай кай вакытлар күбесе үзләренең татар икәнен онытканнар. Менә мин алар күбесе белән сөйләшәм, аралашкан бар, чөнки минем тормыш иптәшем Ушалы районы якларыннан. Аларга кешеләргә аңлаткан вакытта гына алар исләренә төшәләр. Әй, минем бит ата-бабаларым әйтәләр, без татар, без типтәр, татарлар дип. Моңа хәтле алар гел үзләрен башкорт дип хис итәләр. И шуңа күрә хәзерге көндә дә ул шул Ушалы районыннан чыккан татарлар арасында татар мәдәниятенә хезмәт итүче кешеләр практически юк дип әйтсәк тә була. Инде анда менә Назифа Кадырова, безнең Назифа Кадырова бар иде бит, менә Ахун авылыннан анда калганнар. Күрендекле татар шәхесләре анда күп булган. Ләкин алар менә башкорт теленә күчә башлагач, хәзерге көндә андый безгә ниндер ул татар мәдәниятенә, татар милләтенә менә ул шишмә дип әйтәйек, корый башлый. То есть андагы яшәгән халык ул уже безгә татар милләтенә югалган кеше. Шуңа күрә мин монага бу башкорт телен өйрәтүгә, башкортлашу сәясәтенә бик гади алай карамас идем. Без шулай итеп менә аларны мисал өчен алып, менә бу Ушалы районындагы ситуацияны без менә бөтен Башкортстанга ниндер проекция ясайларбыз. Менә без хәзер халыкка аңлатмасак, ниндер эш алып бармасак, менә безне шундый ук юл көтә икән. Бунарда нинди тагын куркыныч әйберләр бар. Менә шулай ук мин берничә ел элегрәк экспедиция белән булдым Пенза якларында, Мордовия якларында. Сез беләсез, элекке заманда революция кадрлар тоже безнең татар мәдәният өчен күп кешеләр чыгарган. Мәсәлән, менә мин Карим Тинчурин авылында булдым. Ул бетеп бара кызганча каршы авыл, анда 30 ничә генә кеше калган, әйбит. Мәктәбе дә ябылган, һәм якын тирәдәге авылларда, әле даже татарлар яшәгән җирдә дә андагы чыккан кешеләр, алар уже әдәби татар телен белмиләр. Алар тегеләй булай ватып җимер сөйләшәләр, ләкин алардан арасына җырчы да чыга алмый, язучы да чыга алмый. Сәнгать эшмәкәре дә чыга алмый, галим дә чыга алмый. То есть алар просто абстракт кешегә генә әйләнә. Монсы инде моның иннерафаны теге гомум Россия масштабында безнең шул проблема инде ул. Проблема, но ләкин ул вакытта чөнки бу бит инде безнең татар телендә уку кимеп бара, бетеп бара, төбәкләре шулай бит. Балалар татар телендә укымагач, әлбәттә аның теле башка рус телендә формалаша, ягъни ул әдәбияттан читләшә. Димәк инде ниндер анда җырчылар, язучылар чыгу мәсьәләсендә аларның объектив сәбәпләр аркасында алар шикләнгән. Ну менә анда шулай ук менә өйрәнгән вакытта, то есть күрәбез, халык үзен татар дип исәпләй, ниндидер гади телдә сөйләшә, ләкин теге шин татар милләтенең вәкиле дип аны төгмән әйтеп булмый, чөнки ул уже татар мәдәниятеннән өзелгән, и бәлки шундый ситуация барса, бер-ике буыннан соң алар гомумән югалачаклар. Менә без Башкортстанда шундый кызганычка каршы андый ситуацияга тагын ирешергә мөмкинбез. Башкортстанның нинди проблемасы бар тагын? Мин сезгә әйтер идем. Менә сез хәзерге көндә чагыштырып карагыз. Безнең милли интеллигенция арасында, язучылар, артистлар арасында Башкортстанның гомумән күп чыгышчылар, яртысыннан күбесен әйтсәк. Менә хәзер үзегезнең күз алдыгызга китерегез, алар иртәгә югалганнар, чөнки алар татар телен өйрәнмәгәннәр, татар мәдәниятен өзелгәннәр. Без аларны кайдан, алар киткән ниндер бушлыкны ничек тутырабыз? Кеше юк.
Без шулай ук ул безнең милләтне генә санын югалтмайбыз ул вакытта, без үзебезнең мәдәниятебезне, киләчәген бетерәбез дигән сүз. Шул ук менә бу Татарстанның бит тарихына кирип карасак, оештыручы Татарстан Республикасының ул шул Уфа татарлары, күпчелеге Уфа татарлары, Султан Галиев, Саид Галиев, Галимҗан Ибрагим. То есть әлеге Татарстанның оешу мәдәниятенә түгел, республика булар оешуна именно Уфа татарлары, Башкортстан татарлары фундаменты булганнар. Менә ул фундаментны югалтсак, менә үзебезнең милләтнең киләчәге турында үзегез күз алдыда китерегез, нинди кайгылар безгә килергә мөмкин. Ике республиканың дус тату яшәве Мәскәү өчен файдалы түгел дигән менә шундый идеологик клише дип әйтик инде, күптәннән яшәп килә. Бу ничә уйлыйсыз, бу кемнәр тарафыннан чыккан һәм ни өчен барлыкка килгән бу клише һәм ни дәрәҗәдә ул дөреслеккә туры килә? Ну, Мәскәүдә инде хәзерге көндә, Мәскәүдә без инде абстракт әйтәбез, инде шундый бер үзенчәлекле, шундый бер үзәк дип, ләкин Мәскәү өчен анда ниндидер бер айрым төркемнәр, фракциялар бар. Анда безгә татарга карата уңайлы фракциялар да бар, безгә каршы чыгучылар, дошманнарыбыз да бар. Шуңа күрә мин теге булай абстрактны гына әйтмәсәм, но гомумән Мәскәү дип ниндидер теге дәүләт үзәге, ниндидер империя үзәге буларак, аларга гомумән татар белән башкорт кына түгел, бүтән халыклар арасында да аларның теге разделяй властвуй дигән шундый термин бар бит инде, теге ул ниндидер империяның алып бару сәясәте, ул инде начар да түгел, әйбәт тә түгел. Ул менә теге ниндидер инструмент буларак гел кулланылган. Халык арасында, беренче халык арасында ниндидер проблема тудырырга үз теге искусственный проблема дип әйтәйек. Ясалма рәвештә. И шул ясалма проблемалар аркасында бу халыклар белән ниндидер контрольдә тотырга. Бу Башкортстан нәрсәдән күренә, турыдан-туры ике республика оешкан вакытта, менә Башкортстанның төзүчесе Ахмед Заки Валиди ул Башкортстан Республикасын ничек төзегән? Ул именно башкорт халкы күбрәк яшәгән, компакт яшәгән территорияны керткән. Уралның теге ягы. Уралның теге ягы әлеге Башкортстан. Көнчыгыш ягы. Көнчыгыш ягы, ханнары Оренбургта берничә район и Чиләбе һәм Курган яклары. Кайда башкортлар һәм татарлар компакт яши, но анда все-таки башкортлар күбрәк. Именно әлеге менә без проблеманы күтәргән Көнбатыш Башкортстан территориясын, ул вакытта Уфа губерниясе дип атала, ул аны кертми. Ул беренчедән үзе кертмәй республика, аннары 20-нче елны Татарстан оешкан вакытта менә февраль аенда хатыда сакланган, ул һәм аның берничә ничек дип әйтәм, урынбасарлары, алар хат язалар Мәскәүгә. Анда әйтәләр, менә бу Уфа губерниясе территориясе безгә кирәкми, чөнки анда әйтәләр 1,2 миллион татар яши һәм примерно 250-300 мең башкорт яши. Ул әйтә, ул территория безгә кирәкми, аны Татарстанга кушыгыз. Ләкин ул территория, ул республиканы просто татар-башкорт республикасы гына дип атамас, Татарстан дип аталсын. То есть алар инде аңлый беренчедән. Ягъни уртак республикага каршы булалар. Алар уртак республика, чөнки һәр аңларга тиешбез психологияны, һәр милли элита, милли интеллигенция үзенең халкын сакларга тырыша. Менә ул вакытта да мин башкорт интеллигенциясын аңлыйм. Алар үзләренең теге татар эчендә эрергә куркалар. Аларның индер эштәге шундый үзен саклау инстинкт бар. Ул һәр милләттә бар. Безнең бит инде менә шул ук урысларны бүтән славян халыклар белән чагыштырак, белоруслар, украиннар һәм калганнар. Алар тоже шулай ук шундый бәхәс бар. Урыслар әйтә, без бер халык дип әйтә, менә без инде башкортларга, казакларга әйтәбез, без бер татар милләте дип. Алар әйтәләр, юк, без аерым милләт. То есть бу аңлап була бу ситуацияны, ләкин ниндидер шикләр аерылган икән, тел буенча, тарих буенча, милли узан буенча, без үз милләтләребез арабызда бу аралашуыбызны бузмас өчен, тугандашлар булып калыр өчен без бу шикләрне бузмаска тиеш. Шикләр оешкан икән, менә шу шикләр белән яшәргә һәм алдагы вакытта ниндидер бергә тату яшәргә. Менә бу шикләрне буза башласалар инде, ул вакытта инде без татарлар җавапсыз кала алмыйбыз. Тагын бер якташыгыз җырчы, танылган җырчы Айдар Габетдиновның бер фикерен укып китәсе килә. Ул берникадәр озынрак, әмма ләкин игътибарга алырлык фикерләре бар дип уйлыйм, бәхәс өчендә. Мин Башкортстанга әллә ни бәйләнү кирәк түгел, чөнки татар белән башкортны бер милләт дип саныйм. Башкортстанда татар милләте бетә диләр. Кайда, әмма Башкортстанда татар милләте бар әле ул. Анда татар газетлары чыга, татар театры, концерт бригадалары, татар мәктәпләре бар. Сез проблеманы аннан эзләмәгез. Башка төбәкләрдә хәл тагында аянычрак бит. Хәтта татарны башкорт дип язганда да ул татар икенче көнне башкортча сөйли башламый. Ә менә башка төбәкләрдә урыслашу бара. Мин соңгы сүзенә игътибарны итәсем килә, әңгәмәне дәвам итеп. Урыслашу сәясәте дип әйтик, урыслашу күренеше безнең милләт өчен ул ни дәрәҗәдә куркыныч? Ну, иң беренче проблема әлбәттә
Ләкин чөнки без күрәбез бит инде урыс теле, урыс мәдәнияте безнең Россия эчендә ул доминанты, чөнки бүтән халыкларын телләре дә, мәдәнияте дә аның белән турыдан-туры конкуренцияда була алмый, чөнки безнең Бу чынбарлык. Чынбарлык, урыслашу бара, әлбәттә, ул инде гасырлар буе барган. Ләкин шул ук башкортлашу сәясәтен алып барсак, ул шулай урыслашуга тояна. Ничек? Менә татар халкының, Башкортстанда яшәгән татарларның милли үзаңнарын сыйып каткан вакытта, ниндидер теге двойная, тройная идентичностьләр, то есть берничә халыкка үзеңне исәп алу, ул бит кешенең эчтәге милли үзаңын буза. То есть үзенең ул кеше үзен татар дип тә әйтә алмый, чөнки анага бит әйтәләр, син татар түгел, син башкорт дип. Ләкин ул башкортта булай алмый. Нигә? Чөнки еш кына вакыт, нигә? Чөнки ул күрә, минем әти-әни татарча сөйләшкән, ата-бабалар үзләрен татар дип хис иткән. Мин тоже. Әлбәттә, менә бу Көнбатыш Башкортстандагы яшәгән башкортлар белән бер милләт вәкиле булай алмый дип. Һәм шул вакытта ул кешенең бердән-бер юлы урыслашу. То есть ике милләт арасында өзелеп алган вакытта ул урыс милләтенә кирип китә, урыс теленә кирип китә. Нигә? Чөнки урыс теле дә, урыс мәдәнияте дә ул доминирующий. Шуңа күрә дә менә аның безнең теге башкортлаштыру сәясәте аның шундый кызганыч моменты күбрәк тә. Мин шулай ук уйлыйм. Татарны күпчелеген бу идеологлар алар башкорт эшләй алмаячаклар. Ләкин татар ул башкортка да, татарга да ул кешеләр, менә милли үзаңнарын югалткан кешеләр, алар үзләячәкләр, алар шулай ук манкортка әйләнеп, анасын урыска әйләнеп, алар шулай шул татар фамилиясында йөртеп, ләкин урыс кешесенә әйләнергә, урыс телле халыкка әйләнергә мөмкин. Башкортларның үзләре арасында урыслашу көчлеме? Көчле, аларның менә ничек? Башкорт, менә мин Татарстанга күчкәч бит чагыштыра башладым. Гомумән татар милли үзаңы нәрсәдә таяна, башкорт милли үзаңы. Татар милли үзаңы күбрәк таяна безнең туган телдә, татар телендә, мәдәнияттә һәм ниндидер татарның эчтәге менталитетында. Башкорт милли үзаң ул гомумән тулысынча башкорт халкының тарихи хәтерендә таяна. Чөнки Башкортстанда һәр башкорт кешесенә яшьтән үк, бәләки чактан үк, балалар бакчасыннан үк һәм картайганчы, пенсионер хәлендә калганчы үк гел аның бөек тарихы турында гел пропаганда алып бара. Шуңа күрә кеше ул башкортларга башкорт булып калу иң беренче таяныч ул тарих. Инде Башкортстаннан аерылып киткән башкортлар, алар бүтән төбәктә яшәүчеләр яки чит илләргә киткән, алар бик тиз югалалар. Нигә? Чөнки ассимиляциягә бирә. Даже татарга караганда да күбрәк. Аларның нигә? Чөнки шул учактан, шул тарихи хәтер учагыннан алар үзләр телләреннән уже элек-электән шикләшү, ниндер берләшү бик әз булган. Мәдәният белән әлбәттә әз булган. Шул üzülгәннән соң алар бик тиз яки бүтән милләт вәкиленә югалалар, яки югаласылары килмәсә, алар шул татарга бәйләнеп, шунда татар эчендә кайнап кына үзенең башкортлыгын саклый алалар. Шуңа күрә дә менә бу ике милләтнең шундый менталитетын үз саклавын мин аерыр идем. Хәзерге көндә дә менә бүтән төбәкләрдә без карасак, башкортларның әлбәттә урыслашу процесслары гомумән тизрәк тә бара. Мин аны теге булай гына юкка гына әйтмәйм. Менә шул Чиләбе өлкәсендәге анда күп башкорт компакт яшәгән районнар күп, ләкин андагы менә урыслашу, то есть үз теленнән, туган теленнән оныту, башкорт теленнән урыс теленә күчү бик шактый нык көчле әйбер. Шул ук башкорт интеллигенция вәкилләре минем белән аралашкан вакытта шуны әйтеп торалар. То есть без инде күрәбез, чын барлыкта безнең проблемалар уртак. Без ул проблеманы уртак чишәргә тиеш. Уртак дигәннән безне бит инде менә ике тугандаш халык, менә Габетдинов әйтә, без бер милләт ди. Без инде менә ул бик зур проблема. Менә шул юнәлештә мин сорау бирәсем килә. Без инде шар кошның ике канаты белән дә чагыштыралар, ягъни шар кошның ике пар канаты булган кебек, татар белән башкорт алар менә ике канат кебек, ягъни кош ул бер канат белән генә оча алмый. Менә бу тенденция, без бер милләт, бер халык дигән төшенчә дип әйтик инде, әйме? Ул шул ук башкортлар эчендә, шул ук татарлар эчендә ни дәрәҗәдә кулай һәм ни дәрәҗәдә аның уңайсыз, бәлки куркыныч ягы бардыр. Чөнки нәрсә генә дисәк тә, без бер милләт дисәк тә, без бит инде бар бер милләт түгел. Татар дигән милләт бар, башкорт дигән милләт бар. Бу бит инде чынбарлык булса реаль күренеш. Менә булай дип әйтүдә нәрсә безнең нигез итеп алына. Менә ул бик зур хата. Ана күп вакыт, күп кеше бит инде кем милләт оешу процессларын белмәгән кеше, то есть этнологиядә белешмәгән кешеләр, алар әйтәләр, ну башкорт, татар ул бер милләт инде дип. Менә ул бик зур хата. Безгә аерырга кирәк. Тарихи яктан безнең тамырларыбыз бер татар белән башкорт. Туган телләребез яп-якын, әлбәттә күпчелек телләр татар белән башкорт теленең аермасын карасак, ул бер телнең диалекты гына булыр иде.
Мәдәниятебез дә бик якын, әлбәттә әйбәт. Ләкин сәяси яктан без уже ике халыкка оешканбыз, шуңа күрә без бер милләт дип әйтә алмыйбыз. Бу дөрес түгел, хата. Беренчедән, икенчедән, бу безнең башкорт тугандашларыбызны нидер кимсетү була. Алар бит ул вакытта менә Габдинов әйткән фикерне ишетсәләр, алар әйтәләр, менә татарлар безне, халкыбызны бетерергә, ассимилировать итәргә, татар милләтенә кертергә тырышалар дип, то есть безгә нидер каршылык тудыра. Шуңа күрә мин андый фикерләрне теге көне-төне транслировать итү мин дөрес дип әйтә. Ягъни әле Башкортстан ягыннан да, Татарстан ягыннан да андый фикер әйтүче булса, ул үзләрендә үк нидер тәнкыйть утына тотылачак. Ул тискәре фикер ул. Беренчедән ул фәнни яктан дөрес түгел, икенче яктан ул сәяси яктан, идеологиядан дөрес түгел. Ул күбрәк киресенчә каршылыклар ныграк тудыра. Безгә әйтергә кирәк, безнең мәдәниятебез якын, телләребез якын, тарихи тамырларыбыз бер, ләкин без аерым милләт һәм һәр халык, һәр милләт үзе үсешергә тиеш, үз көче белән бер-беребезнең ниндидер интересларыбызга каршы чыкмыйча, бергә култыклашып, общий уртак проблемаларны шишергә тиешбез дип әйтергә тиешбез. Бер милләт дип әйтү ул дөрес түгел. Ул чын барлыкта дөрес идея түгел. Шуңа күрә ул теге безнең толерантностьтан чыга инде, чөнки татарлар алар бик толерант милләт, без әйтәбез, менә без бер халык и так далее. Но аңларга кирәк, ул кечерәк санлы халыкларга ул андый фикерләр алар ничек дип әйтәм, безгә каршылыклар тудыра. Шуңа күрә аны бик кулланмаска кирәк. Менә азрак санлы, күбрәк санлы дигән сүз чыкты. Гомумән бүгенге көндә Россия масштабында дип әйтик, күп санлы милләтләргә яшәүе күпкә уңайрак. Ягъни күбрәк сан ягыннан күбрәк булган сайын, аның мөмкинлекләре дә зуррак, аның таләпләре дә зуррак, ихтыяҗы да күбрәк, һәм ул аяк терәп нәрсәдер таләп тә итә ала. Әгәр дә Россиядә дип әйтик, менә бөтен милләтләргә бер тигез караш булса дип әйтик. Бүген безнең бит инде Мәскәү бара, безнең бөтен милләтләргә бер тигез карыйбыз дип. Ни өчен алай булган безнең шундый проблемалар килеп чыга? Ягъни без сан ягыннан бәйле күп очракта. Ул сан ягы ул нык бәйле бер, чөнки сан ул абстракт кына теге математик формула гына түгел, математик саннары түгел, ул халыкның ул дәүләт эчендә яки аерым регион эчендә, республика эчендә урынын күрсәтә. Ние? Чөнки без бит инде әйтәбез, хәзерге заманда без феодал системасына чыгып киттек, без хәзер демократик системада яшибез, демократиядә ничек теге күпчелекнең власти дип әйтәләр, власть большинства. То есть халыкның саны күбрәк икән, яки аның хукуклары да күбрәк була. То есть үзенең хукукларын тормышка ашырырга мөмкинчелекләре күбрәк булырга тиеш. Ну, гомумән милли темага күчсәк, мәсәлән, бар икән Татарстанда, менә соңгы җанисәп буенча 53% татар яши. Әлбәттә бу нәрсәне аңлата, татарлар монда халыкның күпчелеге. Шулай ук безнең менә шул без сезнең ТНВ тапшыруында утырабыз бит инде телевидениедә, менә шул ТНВда әлбәттә татар теленең тапшырулары күбрәк булырга тиеш, урыс теленә караганда дип әйтә алабыз. Ә инде татарның мәсәлән 15-20% булса инде без урыс телен яклаучылар әйтерләре, карагыз әле, Татарстанда бит татарлар 15-20% кына. Аларга шулда җиткән. Сезгә менә 2 тапшыру сезгә җиткән. Или мәсәлән гәзитләр чыгарабыз ди, журналлар чыгарабыз ди, шулай ук сезгә 2 гәзит бар, шунысы җиткән. Ягъни анда мәктәпләр, менә сезнең монда Казанда 10% кына татар яши икән, әйбәт җанисәп күрсәткән әйтәләр. Менә сезгә 10 гимназия, шул сезгә җиткән, сезгә нәрсә кирәк? Менә монда күпчелек урыслар яши, аларга үз мәктәпләре кирәк дип. Шуңа күрә сан бу абстракт әйбер генә түгел, ул дәүләткә үз милли сәясәтен алып барганда ниндидер таяну нуктасы була. Менә шул таяну нуктасы булган аркасында гына дәүләт үзенең дәүләт милли сәясәтен алып барырга тиеш. Ә инде ул вакытта, кай вакыт ул хукукларыбыз андый ситуациядә да бозыла. Без шуңа күрә Татарстан эчендә дә кай вакыт теге борчылып утырабыз. Менә татар халкына теленә күбрәк игътибар кирәк, күбрәк гимназиялар төзергә кирәк, аның сыйфатын күтәрергә кирәк дип. Ансы икенче мәсьәлә. Но иң беренче мәсьәлә безнең ниндидер таян нуктасы булырга тиеш. Менә сан ул безнең таян нуктасы. Үзебезнең саныбызны югалтабыз икән икенче урыннан Россия эчендә, әлбәттә ул безнең дәрәҗәбез дә төшеп кала. Чөнки хәзерге көндә әйтәләр Татарстан. Ягъни ул сәяси аргумент. Сәяси аргумент.
ул сәяси аргумент һәм халыкның психология нигезенә керә. Менә без татарлар әйтә алабыз, без Россиядә икенче сан буенча халык, шуңа күрә үзебезнең горурлыгыбызны, дәрәҗәбезне күтәрә алабыз. Һәм шул вакытта хокукларыбызны яклаганда да әйтә алабыз, без Россиядә икенче халык саны буенча һәм безнең хокуклар бүтән халыкларга карата да югарырак дәрәҗәдә булырга тиеш дип. Һәм шул вакытта Татарстанның да бит Россия эчендә аерым махсус менә безнең гафу итегез, безнең булай дип әйтү башка халыкларга карата ул гадел саналырмы? Шул ук мариларга, утмуртларга, чувашларга, от санлы халыкларга, мордваларга, ягъни без сездән күбрәк, безгә күбрәк кирәк. Юк, ул алар инде ничек дип әйтәм, алар инде теге кайбер кеше үзенең ишендән эшәрнергә мөмкин, менә ул дөрес түгел инде, менә безнең хокукларыбыз шуннан да кәм инде. Ләкин без бит инде теге күктә очып йөри алмыйбыз, бер җирдә яшибез. Халыкның вообще дөнья күләмендә, кеше тарихында шундый законга тоялган һәр күп санлырак халык, ул көчлерәк һәм аның хокуклары да алдарак булырга тиеш. То есть бу абстракт әйбер түгел, бу чын әйбер. Шуңа күрә без аны демагогика төшеп китә алмайбыз. Бөтен халыклар бер тигезлек. Әлбәттә, бөтен халык бер тигезлек. Һәр халык үзе сакланырга, милләтен сакларга, җирен сакларга, телен, милли үзаң сакларга мөмкинчелек тудырырга тиеш. Ләкин ул халыкка шул ук, допустим, 10 татарга 10 миллион акча кирәк икән, әйбет үз милли үзаң сакларга 4 марига 4 миллион кирәк икән. Ул бит 4 марига без 10 миллион бирә алмыйбыз, чөнки акчаның саны теге шикле, и мөмкинчелек тә бер тигезле түгел. Шуңа күрә без теге жан башына карап. Жан башына карабай, ничек булса да, без аны теге тырышабыз инде бер тигезлеккә кара. Но бер тигезлек алып барганда да бит ниндидер теге һәр кешенең сыман һәр милләтнең ниндидер кирәклеге була, потребностьлары була дип әйтәгәндә бит. То есть 1 миллион 6 миллионлык татар халкының кирәклеген милли үзаңны үстерер өчен анда бер дәрәҗәдә сыйфатлы эшләр алып барга кирәк. Допустим, 1 миллионлык мари халкына анда уже әзрәк көч кирәк, әзрәк акча кирәк. Димәк, без менә конституциядә соңгы вакытта керткән үзгәреш буенча дәүләт оештыручы халык буларак урыс милләтен күрсәтүне без аны тыныч кабул итәргә тиеш булабыз. Әлбәттә юк. Ни өчен? Ул бит конституциядә әйтелмәгән, урыслар алар күп санлы халык дип конституциягә кертелмәгән, ягъни сан буенча иң беренче милләт дип Россия эчендә. Алар әйткәннәр дәүләт төзүчесе. Менә Россия бит ул бит милли дәүләт түгел, ул федератив дәүләт. То есть это не национальное государство. Менә милли дәүләт булса инде, бит урыс милли дәүләте, ул вакытта андый канун конституциягә кертү дөрес булыр иде. Ләкин без әйтәбез, Россия ул федератив дәүләт һәм Россия içinde күп халыклы, күп милләтле халык дип атыйбыз аны, бит күп милләтле имен, аны махсус айырыр идем. Һәм шул вакытта урысларны аерым дәүләт төзүче халык дип әйтү ул дөрес түгел. Ансы беренче момент. Икенче момент, без Россиянең тарихын карасак, Россия империясын, Мәскәү дәүләтен, Россия империясын, Советлар Союзын карасак, Россия Федерациясын карасак, аны төзүчесе бит ул урыс халкы гына түгел. Аны гомумән татар милләте ул бик зур роль уйнаган. Шул ук татар гафу итегез, урыс мурзалары, дворяннар арасында татарлар 30%. А именно дворяннар бит алар дәүләтне төзи. Һәм аннары күпчелек сугышларда Россия җиңеп чыккан вакытта ул татарларга таянган. Шул ук татар гаскәрләренә таянган, татар милләтенең көченә таянган. Мәсәлән, Петр I үзенең теге Европага тәрәзә чыккан вакытта Петербургны төзәгәндә ул күбрәк күпчелек татар лашманнары белән куллана. Шул ук татар лашманнары Казан янында, монда Бишбалтада, әлеге Адмиралтейская слобода дип атала. Анда ул кораблар төзиләр, шул кораблардан соң Кара диңгезгә чыга. Россия империясының көчәйтә, Кара диңгезгә чыгартырга мөмкинчелекләр тудыра. То есть Россия империясының, Россия халкының, дәүләтенең шундый горурлыгы, зурлыгы, көчлеге ул именно татар милләтенең аркасында да барлыкка килгән. Шул вакытта без ничек татарны дәүләт Россия Федерациясын төзүмәгән дәүләтне төзүмәгән халык дип әйтә алабыз. Ул дөрес түгел. Шулай ук бүтән халыкларда тоже аларның рольләре бик күп. Шуңа күрә бу кимсетү, хукукларны бузу аркасында инде без улыбызның хукукларыбызны бозор дип, шуңа күрә инде андый идеяга без каршы килдек. Безнең президентның әйткән сүзе бар, Рөстәм Миңнехановның, безгә читләрнеке кирәк түгел, ятларныкы кирәк түгел, әмма һәр татар исәпкә алынырга тиеш. Әгәр дә менә без шушы принцип буенча эшне дәвам итсәк, безнең менә бу халык санын исәпкә алу кампаниясе барышында
Безнең нинди стратегия булырга тиеш? Заманча тел белән әйтсәк, без әле нинди инструментларны файдалана алабыз, алар әле файдаланмаган, тик яталар. Иң беренче ул, әлбәттә, агарту, милли агарту пропагандасын алып бару. Ние? Чөнки менә без күрәбез бит инде шул ук Башкортстанда яки Сибир якларында анда актив кулланалар мондый видеороликлар төшерү, документаль кинолар төшерү тарих буенча. Халыкка бушлайча китаплар тарату, шул ук тарих буенча, мәдәният буенча. Менә без Татарстан кызганыч каршылыгын белән бик кулланмый. Менә хәзерге көндә әле менә соңгы ел арасында гына татар тарихы буенча бик кызыклы видеороликлар интернетта барлыкка килде. Ләкин аның соннары бик әз. Ул гомумән абстракт бөтен татар милләтенең тарихы буенча. Ә безгә менә җирле шул ук Сибир татарларының тарихы буенча кирәк аерым тапшыру гына түгел, безнең сыман. Ә именно видеоролик менә заманча яшьләр карый торган, яшьләр аны кабул итә торган телефонда кабызды, 10-20 минут арасында карады, үзенә ниндидер информация, мәгълүмат алды һәм үзенең татарлыгын сакларлык өчен. То есть җирле тарих безгә нык кирәк, ул безнең хәзер зур проблема. Икенчедән безгә тагын татар телендә дә тапшырулар булырга тиеш шул документаль кино һәм урыс телендә дә. Нигә урыс телендә? Чөнки Татарстаннан тыш төбәкләрдә аны инде дөрес әйтергә кирәк, татар телен өйрәнмәгәч, анда урыслашкан, урыс теленә күчкән, телен белмәгән халык күп. Алар менә сез татар телендә төшерелгән видеофильмнар булса, алардан аңламаска да мөмкин. Әлбәттә яшьләр арасында. Алар аңлый, ләкин яшьләр аңламый. Менә ул вакытта безгә шуңа күрә урыс телен кулланырга шулай курыкмаска кирәк, шикләнмәскә кирәк. Бездә чөнки андай фикер бар, урыс телен таратмаска, күбрәк татар телен сакларга, күбрәк контент татар телендә. Әлбәттә контент татар телендә кирәк, но урыс теленә шулай ук кирәк. Безгә бер яктан да баш тартмаска кирәк. Икенчедән безгә ничектер дип әйтәм инде, менә андай бер момент бар, Татарстан кайбер Татарстан вузларына студентларны чит төбәкләрдән ала аерым специалистлар. Шул ук татар филологиясына, татар тарихын өйрәнүче буенча целевой направление буенча, то есть квоталар белән бюджет форматында. Безгә уйлап чыгарга кирәк шундый форманы, алар монда килеп бу квота буенча укып, алар ничектер шунда үз төбәкләренә кайтып, татар тормышын оештырырга тиеш дип, шундый беренчедән аларны 5 ел арасында аларны шунда өйрәтергә кирәк Казанда. Шул рухта тәрбияләргә, шул сыйфатны бирергә. Икенчедән алар монда килгән вакытта сразу уйлап куйларга, алар анда нинди эш белән шөгыльләнәчәк, кайда эшли, нинди мәктәптә эшлиме, хакимият эшендә эшлиме, мәдәнияттә эшлиме, анда фәндә эшлиме, шуны уже уйлап формалаштырырга кирәк. То есть нинди шундый система булырга тиеш. Синең милләтең кем дигәндә, кеше иң беренче нәрсәгә таянырга тиеш. Безнең бит инде әйтеп киттек, менә берникадәр катнаш никахлар да бар безнең. Имә үзенең ана телен оныткан татарларыбыз да бар. Алар мәсәлән кайсы телдә сөйләшсә, шул телне туган тел итеп сайларга мөмкин, шул халык вәкиле итеп үзен тоя башларга мөмкин. Кеше нәрсәгә таяна бу очракта? Иң беренче кеше таяна үз милли үзаңа. Үзең ничек, һәр кеше үзен ничек хис итә. Хис итүгә икенче әйберләр таяна. Беренчедән әти-әни тәрбиясе, то есть гаиләдә ничек тәрбияләнгән. Икенче дуслар, то есть дуслар анда бәләк чакта бит инде кеше формалаша. Якын тирәдәге, менә нинди территориядә яши. Бу территориядә компакт нинди халыклар күбрәк яши. Шул таяна. Өченче әйбер ул бит инде туган тел. Ләкин дөрес әйтеп киттегез, туган тел ул гел күрсәтмәй, чөнки күп кеше допустим туган телен югалтырга мөмкин. Шуңа күрә туган тел иң беренче моментта тормый. Һәм дүртенче инде, мин аны даже беренчегә иң мөһимгә куярым, фундамент куярым, ул тарихи хәтер. Менә без дөнья күләмендә күрәбез әйбит, күп халыклар алар үз туган телләрен югалткан булалар. Мәсәлән, шул ук иң алга киткән халыкны алсак, милләтне ул яһудлар әйбит. Алар үз дәүләтләрен Израильне төзер алдыннан аларның күпчелеге үз туган телен белмәйләр, ивритне. Алар ивритне беләләр раввиннарны, ягъни безнең имам кебек кешеләр генә. Күпчелек яһудлар белмәй. Алар менә кайсы милләт, кайсы дәүләттә яши, шул ук Россия империясендә яшәүләр, урыс телендә сөйләшә. Германиядә яшәүчеләр алман телендә сөйләшә. Ләкин алар еврей булып калалар, яһуд булып калалар, үзләренең тарихи хәтерләре бул аркасында. Алар алар безнең менә исләрендә бар, безнең дәүләтебез бар иде, безнең аерым шунда дәүләтебез бар, безнең анасын аерылдык бөтен дөнья күләмендә, ләкин без аерым халык һәм безнең алдагыбызда төп максатыбыз туган җирләребезгә кайтып үз дәүләтебезне яңадан торгызырга дигән. Менә шул идея аркасында алар гасырлар буе, меңнәр еллар буе үз милләтен сакладылар. Шулай ук безгә дә иң төп рецепт дип әйтәйгәндә, инструмент татарны әлбәттә Татарстаннан чит якта яшәүче татарларны ул тарихи хәтерләрне үстерү.
Менә шул ук видеороликлар аша булу. Аннары ансы беренче момент. Икенче момент ул алга киткән татарларны безнең ниндер пропаганда, пиар эшләргә тиешбез. Менә кеше бит үзен ниндер милләткә буйсындыра, ул теге әнисе әтисенең тәрбияләсе буенча гына түгел, бу милләт ниндер горурландыра торган милләт. Ниндидер кумирларны. Кумир ниндер пиар, даже ниндер әйтик, халык милләтләр арасында стереотип табылырга тиеш. Әйбит. Менә шул стереотипларны ул шактый кешеләр үстерә. Мәсәлән, татарлар арасында күренекле спортсменнар бар икән, без аны күрсәтергә тиешбез. Ул күренекле спортсмен түгел, ул татар дип. Артистлар бар икән, артистны шулай, җырчылар бар икән, шулай. Сәяси эшмәкәрләр бар икән, әлбәттә шулай татар күрсәтергә тиеш. Менә анда Мәскәүдә яшәүче, анда Краснодарда яшәүче татар менә моны күреп, үзен искә алырга тиеш. Туктале, минем әти-әни бит әйтәләр, без татар дип. Менә буларда шуны күренекле кеше татар икән. Әлбәттә, мин дә үземне татар дип хис итсәм, мин горурланам, мин татар булу миңа ниндидер кимсетмәй, наоборот, мине үстерә, ниндидер горурлык тудыра икән дип, ул вакытта татар телен белмәсә дә, ул үзен татар дип үзен хис итәчәк һәм үзенең гаиләсен корса да, үзенең баласына син татар дигән идеяны бәләкчәктән тәрбияләячәк. Менә гаиләдә татар дигән идеяны тәрбияләү, ягъни үз билгеләнүдә күп милләтләрдә милләтне күрсәтүдә милләт линиясе сызыгы дип әйтик инде ата кеше ягыннан бара. Бу татарда ни дәрәҗәдә көчле менә бу фактор? Гомумән бөтен дөньяда күпчелек халыкларда ата линиясында, ул яһуд халкындагы әни линиясеннән бара, ләкин инде теге мин монда хатын-кызның сыйфатында төшермәсем, чөнки иң авыр заманнарда татар милләтен хатын-кызлар саклый. Мәсәлән, көчләп чукындыру вакытларын алсак, 17-18 гасырны, анда теге даже кайбер татар мурзалары чукынган вакытта да хатыннары аларның мусульман булып кала һәм балаларына мусульман тәрбиясен, татар тәрбиясен билгеләй һәм көчләп чукындыру сәясәте туктаганнан соң алар менә кинәт кенә яңадан ислам диненә кайтып татарга әйләнәләр. Бу хатын-кыз аркасында. Икенче әйбер, безнең күпчелек күренекле татар хатын-кызлары алар шулай ук милләт үсешкә бик зур йогынты ясаганнар. Мәсәлән, Сөембикәне алабыз. Мәсәлән, анда менә безнең иң беренче төрки телендә чыккан гәзитне алсак, тәрҗемән гәзит Исмаил Гаспралы бит инде ул Кырым татараны ясан, ләкин аның хатыны безнең Зухра Акшурина булган, то есть безнең Идел Урал татары дип әйтәгән. Һәм ул үзенең иренә карата күбрәк йогынты ясый, күбрәк эш алып бара, менә шул гәзитне күтәрә. Үзенең акчаларын бирә, бөтен бизәкләрен бирә. Менеджер, хәзерге көндә әйткәндә, менеджер буларакта бу гәзитне үстерә. То есть бу ир кеше ул вакытта Исмаил Гаспралы ул ничектер дип әйтәм инде, аның белән бер дәрәҗәдә барган була. Исмаил Гаспралы идея бирә, хатын-кыз бу эшне алып бара. Аннары совет заманын карасак, шулай ук дингә карата басымнар күп булган вакытта, элеккеге имамнарны теге күз кулак булып дәүләт караган вакытта хатын-кызга игътибар итмәй, әйме шу абыстайлар институты аша гына күпчелек безнең динебезне саклай алабыз. Динне һәм телне. Телне дә. Менә чөнки хатын-кызга бик игътибар итмәйләр дәүләт органнары. Шуңа күрә хатын-кызлар, абыстайлар, алар халык арасында бу динне сакларга тырышалар күбрәк. Шуңа күрә мин хатын-кызның дәрәҗәсен дә төшермәсем. Ләкин ир кешенең монда нинди төп максаты бар? Роле монда. Ир кешенең фамилиясе күчә балага. Менә әлбәттә чит төбәктә яшәүчеләр кушымта никах булса да бүтән милләтләр белән ул әтисе татар булса, аның фамилиясе күчә. Һәм шул фамилия аркасында үзеңнең милли үзаңны саклау ул нык зур роль уйный. Даже телең урыс теле булса да бик зур роль. Мәсәлән, мисал өчен китерә аласыз, якын тирәдәге яшәгән халыклар бар, бүтән Чуваш, Удмурт, анда Мордва, аларның исем фамилиялары күбрәк урыс халкыннан аерылмый. Шуңа күрә аларның ассимиляциягә бирелү көчлерәк, түбән гомумән күбрәк. Даже менә шул осетиннарны алабыз, осетиннар арасында анда мөселманнар да, христианнар да, но христианнар күбрәк. Христиан булсалар да, алар милли үзаңнарын ныграк саклыйлар, чөнки телләре дә, исемнәре дә, фамилиялары да икенче, то есть урыс түгел. Шул ук Чуваш, Удмурт халыкларын аларга милли үзаңнарын шактый авыррак сакларга, чөнки аларның диннәре генә түгел, аларның телләре, исемнәре дә менә бала аерылган икән, әнисе әтисе белән бик дип әйтәм, элемтәләре өзелгән икән, әйбит. Аны нәрсә шул Чуваш белән Удмурт халкы белән бәйли? Берәр дә бәйләмәй. Дине бәйләмәй, чөнки дин урыс халкы белән бер теле юк, исеме юк, фамилиясе юк. Ул оныта да куя. Безгә инде татарларга менә шуңа күрә ир кешенең топ роле үзенең фамилиясын бирү һәм әлбәттә ир кеше бит инде малае туса, уланы тәрбиялый һәм малай кешесенә, малай улына инде
син татар дигән идеяны тапшыру, татарлыгын үстерү, нендер горурлыгын үстерү, менә ул вакытта ир кешенең сыйфаты бик зур роль уйный. А хатын-кызның инде тәрбиясе ул именно белем бирү. Чөнки әни беренче җырлар җырлый балачага, беренче шигырьләр укый, татар телен белсә әлбәттә әйбет. Һәм бик зур роль уйный хәзерге көндә ул азык-төлек әзерләү. Чөнки халык кеше үзенең бәләки чактан нәрсәдән балачагына искә төшерә, яхшы яктан ул милли ризыктан әни яки картинә янда дәвәни диләр инде Татарстан яклары, без Башкортстан яклары картинә диләр. Нинди тәмле азыклар пешергән. Менә шул тәмле азыкны татар икән искә төшереп, ул шулай ук милли үзаны үстерергә бик зур роль уйный. Шуңа күрә мин монда аерырым. Хатын-кызның үзенең роле, милли үзаны үстергәндә ир кешенең үзенең роле. Илнар әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Эшегездә уңышлар телибез һәм инде шушы гыйлем юлында, агарту юлында дип әйтик, тарих юлында безнең милләтебез өчен әле сез күп ачышлар ясарсыз һәм үзебезнең милли горурлыгыбызны үстерүдә үзегезнең зур өлешегезне кертерсез дип рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.